Безнең гаиләдә кем хуҗа? Әйт. Үзем әйтәм хәзер. Мин хәтерләмим чынлап. Ә беләсең, мин бу сорауны көттем. Да? Һәм мин Син карап әзерләндем. чыккан идеңме әле? Моңа дөрес җавап бирдем. О, прям вообще ниләрем итә, нәрсәләр. Мин эшләгән акча ул безнеке. Рәхәт. Хәерле көн, саулармысыз, саулармысыз, җәмәгать. Сәлам, сәлам, дуслар. Син дә исәнләш инде. Безне бүген Ялкын журналы чакырды. Бик кызыклы бер рубрикага, видео рубрика булачак ул. Сораштыр, галаштыргалау дип атала. Сораштыргалаштыргалау. Мин әйтә алдым. Димәк, без бер-беребезгә сораулар бирәбез. Мин Ләйсәнгә сораулар бирәм, ул миңа сораулар бирә. Ягъни бер-беребездән интервью алачакбыз һәм инде җавапларын. Сораулар бик күп. Ишетербез дип уйлыйбыз. 15-әр сорау диделәр. Син әзерме? Мин әзер, Кем давай. башлайды? 1, 2, 3, мин башлыйм. Иң беренче сорау, бик оригиналь сорау монда. Җырчы булмасаң, кем булып эшләр идең, апаем? Ну, минем инде ул балачактан шундый иң зур хыялым актриса булу, театрда эшләү. Ә инде җырчы булмаган булсам, мин белмим, бу теләгемне ничек тормышка ашырыр идем, белмим. Ләкин Жюри театр училищесына керәсең дә, ә ничек анда? Ну, әле керергә кирәк, укырга кирәк бит әле анда. Болай инде менә теге приземленныйрак җавап бирергә Ярый, ярый, әйе. Буладыр инде, әйме, укытучы булыр идем. Укытучы. Әйе, чөнки укытучы, теге укытучылар Укытучы булыр инде, син бада белем буенча укытучы бит инде. Шуңа әйтмәкче булам бит инде. Әни, әни укытучы, әбиләр укытучы, белемем буенча укытучы, педагог. Укытучы. Рәхмәт. Хәзер мин бирәм. Бәхетле балалар. Син укытучы булмагач. Булат Бәрәмов, тыңла. Минем белән бәйле иң кызык хәл исеңә төшер әле. Синең белән? Әйе. Я иң соңгысы инде менә. Я иң соңгы хәл синең белән бәйле. Саратовка киттек тә. Мана кешеләр. Кыскарагын сөйләсәң. Юк, ну кыскарак сөйләп булмый инде. Саратовка киттек тә юлны кистерәбез дип киттек башка бер юл буенча. Һәм урманда, Пенза урманнарында Саратовка бер 150 чакрым барып җитә алмыйча, урманда батып калдык машина белән. Хәтта Ләйсән ишекне ачып чыга алмады. Алдан водительнең руле аша көчкә кысыла-кысыла караңгы урман, бүреләр. Адаштык, короче. Адаштык. 2 сәгать урманда йөрдек менә, бик кызык булды. Хәзер кызык. Хәзер кызык. Ул вакытта кызык Ул вакытта бик кызык түгел менә. Хәтта күп сөйләргә яратучы Булат та сүзсез калды. Хәтта истерикага бирелүче Ләйсән Гыймаева да шып булды. Кайтып җитим әле, ди, кайтып кына җитим инде. Безнең водителебез бар, гафу итегез, не зинһар өчен, ди, мин әле. Ләйсән әйтә, Казанга кайтып җиткәч, гафу итәрбез, диде. Менә шулай. Белмим, гафу иттеңме син аны? Юк әле. Юкмы? Юк әле. Бу әле менә булды бер атна элек кенә. Без исән, Аллага шөкер. Аллага шөкер, кайтып җиттек самый главное. Бүреләр күренмәде, но эзләре бар ие. Ну, минем сорау бетте. Беттеме? Яра, минеке Ну, китек. беренчесе бетте. Минем сине тәнкыйтьләгәнем бармы? Һәм ни өчен? Юк. Булды җавап. Монда юк булгач. Мин бит синең өчен идеаль хатын. Әйт. Үзем әйтәм хәзер. Юк, әйтәсем килми. Әйт дим. Җавап бир. Әйттем бит, юк, дип әйттем. Ярар. Тәнкыйтьләгәнең юк. Шулай булсын. Минем сиңа Жалко үземә җавап бирергә ярамый. Бәлки ярыйдыр, әйдә, сорыйбыз. Ярамый. Ярамый? Ярамый. Әйтмәдем бит. Тәнкыйтьләгәнем бар. Ә, бусы беренче соравымны бирдем бит инде. Икенчесе. Булат. Ну, беләсеңме, ни өчен тәнкыйтьләгәнем бар? Ну, нишләп син җавап бирмәдең соң, әй? Компьютерда җырларын бер папкага җыеп бармый шуның өчен. Киттек әйдә. Так, Булат, без беренче тапкыр кайда үбештек? Ә беләсеңме, мин бу сорауны көттем. Да? Һәм мин әзерләндем. Син карап чыккан идеңме әле? Пушкина урамы иде ул. Музыка факультеты бинасы. Беренче курс. Минем минем баян бүлмәсендә. Баян нәрсә? Шунда үбешеп басып тордыкмы? Басып тормадык инде. Мин хәтерләмим. Мин сине үптем анда. Мин хәтерләмим чынлап. Кәш хәтерләмисең. Син үбешәсең килмәгән ич. Шуңа хәтерләмисең. Әйе, музыка факультетының икенче катында бүлмәсен дә хәтерлим, 30 номер бугай ул. Менә күрдеңме ничек? Мин сине яраттым ул вакытта. Бетте. Бетте? Ә, булдымы? Тагын нидер көтеп тора. Мине өч сүз белән тасвирла. Өч сүз белән, өч сыйфат белән. Ну, сыйфат булсын иде, ну, сүз инде. Син әйбәт. Әйбәт. Син, ну, яхшы. Шундый шәп сүзләр. Э, син яхшы, юк, иң беренчесе, иң син яхшы. Ярар. Ну, юмор хисле инде, әйме? Менә әйбәт. Бераз бар бит инде. Бар, бар, әз генә бар. Өченчесе, бик добрый син. Добрый ничек була татарча? Күп инде аның диләре теге. Төгәл сүзе генә юк. Монда теге игелекле дә керә, э, яхшы да керә, әйбәт тә керә. Син әйткән әйбәт. Нечкә күңелле дә инде. Шулай бит инде әйтим, нечкә. Ну, бераз гына инде ансы да бар. Шулаймы? Кечкенә чакта нинди гамәлең өчен әти-әниеңнән бик каты итеп эләкте? Исеңә төшер. Нинди гамәлем өчен? Ну, малайлар, сез бит инде шустрый булгансыз бик. Миңа бик әллә ни эләкми идер я. Чөнки мин өченчесе төпчеге идем. Мине хәтта менә олы абыйларга эләккән әтидән бик каты. Ә мин бер нәрсә эшләсәм, мине әни әйтә торган булган. Рөстәм, ачулан әле бу улыңны дип. Әти, кил әле монда улым, мин тик башын иеп килгәнмен дә. Утыр улым, алай ярамый бит инде дип башымнан сыйпый торган булган менә шулай. Менә шуңа мин шундый үскәнмен, күрәсең. Абыйлар алар кырысрак, ә мин теге, һей, һей, миңа бөтен нәрсә ярый, мине басмаганнар алай. Әтинең авторитеты басмаган, киресенчә, әти мине, э, ну, күңелен нечкәргән булгандыр инде, теге, олыгайган саен бит күңел нечкәрә. Нәрсә? Ә нәрсә эләккәне, юк, мин хәтерлим, э, берсендә э, күрше ападан алдык пилмән ясый торган, ну, нишләптер ашыгадыр, менә пилмәнне тиз генә ясарга теләп, әни инде күрше апаның бар шундый ниндидер әле инде конструкция. Пилмән шәясеңме? Юк, җәясең дә, өстенә тагын бер җәймә куясың, итне куеп чыгасың, чалт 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 итеп кенә чыгасың инде басып мондый бер. Уклау белән. Уклау түгел, уклау белән түгел шул. Ә менә конструкция бар инде, баса торган, теге печать куялар да шылтыр шалтыр иттереп. Безнең авылда юк ул. Менә безнең авылда бер кешедә генә бар ул. И бу күрше апа сорый, әни сорады инде моннан. Биреп тора әле тиз генә менә тиз генә пилмән ясыйсы бар дип. Ул әйтә, ватасың бирмим ди. Юк, ничә батыйм ди. И мин моны төшереп баттым. Ну, сама накаркала инде. Шунда әни, все, димә, кыйлып төште инде. Әти шул вакытта сабыр гына, тыныч кына күзлеген киде дә, борчылма, улым, диде. Һәм шылт-шылт-шылт кисеп ясап бирде, күрәсеңме? Ачуланмыйча. Үзе. Үзе? Мин нормаль, теге апа сизмәде. Һәм син шушы принцип белән үзеңнең теге төпчек кызыңны тәрбиялисең. Әйе, шул менә. Төпчек кызыңны тәрбиялисең. Төпчекне шулай, әйе. Мин бит кайтарырга тиеш бурычны. Ни өчен Девания Критиковна һәм Җиләк Кычытканова образларына шундый исемнәр бирдең? Ул бирмәде аны. Ну, без бергә бирдек инде, әйе. Дивания Критиковна, ни өчен? Дивания Критиковна. Чөнки безнең хәзер бит инде Инстаграм бик популяр. Һәм анда диванный критиклар бик күп. Алар безнеке дә бар, алар сезнеке дә бар. Алар бөтен кешенеке Алар сезнең арада да бар, алар сез ул менә. Шуңа күрә э, исемне бит инде шул диванный критик сүзеннән уйлап чыгардык без аны. Дивания Критиковна. Җиләк Кычканова нигә шулай? Җиләк Кычканова Ансы син сөйләсәң. Ә, миңа бер Син сөйлә, нишләп әле монда мин генә сөйләп торырга тиеш. Җиләк Кычытканова образы бакчада, теге э, изоляция вакытында бакчада э, эшләгән вакытта барлыкка килде. Э, авыл апасы бик күп сөйләшә торган, күршесеннән көнләшә торган, тагын Типичный. Әйе, шундый гади, шундый Простушка. Җыелма образ ул. Әйе, әйе, әйе. Безнең Үз туган ягын ярата торган Әйе, патриот. Үз туган җирен, Татарстанны, гомумән, э, шушы туган э, якларын ярата торган э, персонаж. Җиләк кычыткан, чөнки җиләк татлы, кычыткан үзегез беләсез, инде чага. Әйе, ул кайбер сүзләр белән чагарга да мөмкин, ягымлы сүз белән юатырга да мөмкин. Һәм истә дә кала инде. Әйе, җиләк кычытканова, җк. Безнең гаиләдә кем акыллырак? Бу аңлашыла инде. Дөрес, килешәм, килешәм. Юк, юк, монда акыллырак дигәндә, юк, җәмәгать, монда беләсезме? Э, монда төрле ниләр бар. Акыллырак, димәк инде умный. Шулай бит инде? Ну, акылга аны бит тоже бик күп дөнья карап була. Болай, болай да инде, ну барыбер. Болай, болай дип менә. Э, кайбер чакта мин эмоцияләр белән эш итәргә мөмкин, Ләйсәндә салкын акыллылык дигән әйбер бар. Менә. Башкасы юк менә. Әйе, ә? Йо, салкын акыллылык дигән әйбер бар. Ә мин эмоцияда хап, хап, миңа сразу шул урманнан тегеннән барырга, тегеләй итәргә, болай итәргә. Әле урманда да калгач та, Ләйсән анда теге безнең водитель китмәкче, ха барып киләм юлны эзләп ди. Ләйсән, әһә, бардың ди хәзер менә ди. Өчебез бергә барабыз дип. Мин аны җибәрмәкче идем ул җегетне барсын дип. Бетәдер ул шуның белән. Мин аңладым инде аны. Син риза идең аны җибәргә. Риза идем. Машинада җылынып кына утырыр. Әлбәттә. Мин вообще уйламаган идем урман буенча җырмын 2 сәгать дип. Мин андый планнар юк иде. Анда молодец, бик дөрес эшләдең син. Димәк, мин акыллы. Безнең гаиләдә. Бер тигез. Бер тигез. Бер тигез. Теге мин, мәсәлән, әгәр дә э, өйләнгәндә миндә 60%, анда 40% булса, тигезләшеп бетте инде ул. Икебезгә 100. Икебезгә 50 50 50. Ә, йөзәр, әйе, йөзәр. Так, мине э, чыгардан чыгару өчен нәрсә эшләргә кирәк? Савытларны юмаска кирәк. Җенем сими савыт саба җумар. Раковинаны тутырып куярга кирәк пычрак посуда белән. Шул җитә. Һәм өстәлне сөртмәскә кирәк. О, прям вообще ниләрем итә өстәл сөртмәсәләр. Ну, дөрес җавап бирдем. Дүрт хатын кыз белән яшәү ничек? Рәхәт. Следующий. Алдагы сорау. Алдагы сорау синнән. Рәхәт. Кесә чыдасын. Исән сау булсыннар, иң мөһиме. Әйе, эй. Кайсы кызыбызга исем кушканда бәхәсләр булды? Беренчесендә инде, әйме? Беренчесендә бер атна исемсез яшәде әле ул балакай. Әйе, хәтерлим, менә бүгенгедәй хәтерлим. Минем вариант Албикә иде, Мәдинә иде, әйме? Албикә. Синең вариантың вообще юк иде башта. Ну, юк иде. Аннары соң әниең килгәч кенә уйлашып. Килгәч түгел, мин радиода эшләдем ул көнне, исем кушар алдыннан, төнлә. Төнлә утырып радиода йокламыйча, төшемдә дә күргән кебегрәк инде, шул белмим нәрсә булды инде анда. Кайттым да Таңсылу дип әйттем менә шулай. Я. Ну, мин каршы идем. Мин каршы идем, миңа ничәптер. Катлаулы исем тоелды сиңа. Фамилияң дә озын, кешенеке төсле Фамилиясе белән газаплана, исеме белән газаплана, фамилияң кеше төсле түгел. Интегер дип шайтырып. Нормально, бик әйбәт. Бер дә Мәктәптә бердән-бер Таңсылу, әйе. Мәктәптә берәү генә бит ул. Шулайдыр инде, белмим. Шулай. Кайчан соңгы тапкыр сиңа комплимент әйттем һәм ни өчен? Мин сиңа әйттем комплимент. Так, бу 2003 елда иде бугай. Туй көне. Туй көнендә. Пиджагын, конечно, бераз зуррак кидең инде. Хәтерләмим. Хәтерләмисең, мин сиңа совсем комплиментлар әйтмим, значит. Менә нәтиҗәсе инде шуннан. И минем матурым, и минем акыллым. Мин сиңа бит әле Менә әле әйттем. Менә әле әйттең, әйттең, әйттең. А, бүген бүген нәрсәгәдер әйттең инде. Ә без гел еш әйтешеп торабыз, без аңа бик игътибар да иткән юк. Без бер-беребезгә гел комплиментлар гына әйтеп Бер дә исем белән дәшмибез. Бер исем белән дә дәшкән юк, ялгышып та Алисә. Мин кайсы ризыкны тәмсез пешерәм? Тәмсез? Юк, тәмсез пешермисең бугай инде син. Мин ул ризыкны просто ну, пешермим. Белмәгән просто пешермисең. Ә пешерә белгәннәрен бөтенесе тәмле килеп чыга. Комплимент, все булды. Тиң. Әйе, әйе. Падин. Не зря тапшырулар алып барасың. Ярый менә бер комплимент булды бит әле. Кызларыбыз башка милләт вәкиленә кияүгә чыгарга теләсә, син троеточие нишлисең? Тәрәзәдән сикерәм. Беренче каттагы. А, беренче катта да бар әле. Атлап кына чыгасың. Атлап. Юк, аннан да сикерергә кирәк. Нәрсәне аңлатырга тели инде бу синең гамәлең? Уйлаганым юк ул турыда. Ә мин уйлыйм. Уйлыйсыңмы? Мин уйлыйм бу турыда. Юк, инде үзебезнең милләт кешесенә чыксын. Юк, һич югы. Милләт дигән монда? Әйе, әйе, башка милләт вәкиленә кияүгә чыгарга теләсә. Һич югы мөселман динендә булса, э, американец булса да жарый. Ну, мөселман булса. Да. Кара тәнле генә булмаса ни инде. Майк Тайсон тоже мөселман. Майк Тайсон килеп керсә теге. Ассаламу алейкум. Do you speak English? Do you know не сильно дип. Шаяра шаяра ул, ләкин теге ул ситуациягә эләкмәгәч әйтеп булмый. Әйтеп булмый, әйтеп булмый. Димәк, сөйләшү башларга кирәк. Менә анасы сөйләшә тиз кызлар белән. Да? Мин малайлар булса сөйләшер идем, юк бит. Мин малайлар булса әйтер идем. Ә син нишләп сөйләшмәскә тиешсең? Белмим, ул темага әле сөйләшкән юк бит. Сөйләш. Сөйләшәбез бүген үк. Син шулай, Булатның бер гадәте бар, ул шундый зур глобаль сорауларны шулай кызлары белән уртага салып сөйләшергә ярата. Яратам, әйе, әйе. Ну, все, сөйләшә башлыйбыз бүгеннән. Бу кечкенәсеннән башларгамы инде? 3 яшьлек. Кызым, өебезгә афроамериканец алып кайта күрмә дип. Синең Минем ябыгу буенча марафон уздыруыңа карата хейтерларның сүзләренә ничек карыйсың? Ой, хейтерлар юк бит ул. Ул Берсе булды бит. Хәтерләмим, дөресен. Бер аждаһа, ярар. Юк, хейтерлар ул булсын иде инде, алар булгачтын бит ничектер үзеңне формада күбрәк тотасың, әйтәге формага формада тотасың дип әйтимме соң инде, бөтен яклап та әйтәге, иҗат ягыннан килгәндә дә. Марафон булды ни, анда җырлар булды ни, барысы теге хейтерлар булырга тиеш, ләкин алар теге дөресен әйтергә тиеш, гадел булырга тиеш. Син әйт, ябыгу марафонына хейтлар бик аз килә, чөнки безнең барысы да бик яхшы диген. Барысы да идеаль. Әй, менә шулай, менә менә. Өйрәтәбез шул бер-беребезне. Менә шулай. Анда хейт хейтка урын юк. Булат Бәйрәмов, мин акчаны күп туздыраммы? Мин уйлап та караганым юк ул турыда. Чөнки мин үземнең акчаны туздырам. Син шуңа белмисең аны. Әйе. Менә дөрес җавап. Э, хатын эшләгән акча ул хатынныкы. Мин эшләгән акча ул безнеке. Общий. Шулай булырга тиеш. Ишеттегезме? Юк, чынлап та шулай, а то китте әле инде мужиклар инфантильный. Менә шундый мужиклардан Ходай сакласын. Безнең гаиләдә кем хуҗа? Юк, алай түгел. Хатын, безнең гаиләдә кем хуҗа әле ул? Илбашы, безнең гаиләдә кем хуҗа? Ну, син бит инде әйтәсең, кухняда син хуҗа дисең. Әйе. Башка җирдә син хуҗа. Өй эчендә хатын, гаиләдә мин. А, мин сез җавап бирә тиешмен шул. Что әйтик? Өй эчендә мин, гаиләдә син. Ай, молодец. Менә шулай. Соңгы кадакны мин кагам. Так, минем чират. Признавайся, соңгы тапкыр син мине ничек алдадың? Кичә булды бугай ул. Ничек? Кеше бит көнгә әле ничә бер биш тапкыр алдый. Ну, ул синең вариант түгел бит, син бит алдый белмисең. Так. Так, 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 нәрсә, нәрсә, нәрсә алдадым икән мин сине? Искә төшермәкче булам. Алдамагансың. Кичә алдадым ди. Нәрсә булды кичә? Нишләп соң яттың дидең? Ә мин нәрсә җавап бирдем? Эшләр, өченче кем булды? Эшләрне эшләдем дидең. Эй, эш эшләм. Ә мин эш эшләмәгән идем. Что-то залип просто нигә. Кино карадың. Футбол карадың, хоккей. Футбол. Әз генә. Лига, Лига чемпионов барадыр, потому что. Гафу итегез. Футбол караганга ачу чыга инде аның. Но Лига чемпионов карамыйча булмый. Э, мин калса ул вакытны бушка уздыра. Әй, инде мин аны аңлыйм инде. Лучше китап укырга. Мин әз генә карадым, инде тулысы белән карамадым бит. 11 тулгач уже все. Хуҗа кеше футбол бераз карарга тиеш. Ә, нигә күпләр сине яшьлегем чишмәләре җыры аша белә икән, ә? Ул җырның феномены нәрсәдә? Феномены. Чынлап, ул җырны бит инде үтүкне кушса, үтүктән дә җырлады ул җыр. Заманында. Яңгырады, әйе. Һәр э, җырчының миңа калса, э, шундый менә килеп кергән бер җыры була. Кайсы бер кешенең гомумән булмый ул. Ә кемнең бар инде, алар бәхетледер дип уйлыйм. Әгәр дә монда хәл сорау бар икән, син бәхетлеме дип уже бирәсе юк. Иҗат ягыннан дип әйтәбез инде. Әйе. Ә аны бит әле Бим радиода куйгалады ул вакытта, әле хәзер дә куялар. Бим радио куядыр э, Салаватның туган көн җырын, э, Василә Фаттахның туган як җырын һәм синең яшьлегем чишмәләре менә өч җырны хәтерлим мин. Ну, ул феномены нәрсәдә дигән сорауга инде. Монда бөтен яктан бәлки килгән җыр булгандыр инде ул сүзләре дә, көе дә, аранжировкасы да һәм миндә. Башкаручысы да, әйе. Аның клибы да кызык бит гитара белән. Ул, кстати, әле ул беренче аранжировка түгел, аның беренче аранжировкасы вообще умбс, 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 умбс шундый иде. Тик син анда, син хәтта ишет, ишетмәдең дә. Мин аны килеп ишеттем дә, мин байтырып э, чәчләрем үрә катты да, мин әйтәм, юк, җегетләр, рәхмәт сезгә, дим дә киттем Вадим Усмановка һәм Вадим Усманов урыны җомах табылсын менә ул вакытта бик яхшы аранжировка ясап бирде. Оскар Усмановның әтисе. Вәт. Бөтен нәрсә туры килгәндер инде анда. Хәтта тотынып утыр минем алдагы сорау. Минем беренче мәхәббәтемнең исеме. Син каян беләсең инде аны? Белмим шул. Берәр исем, берәр теге, берәр популярный исем. Илнур! Дөрес. Дөрес? Дөрес. Ә мин каян беләм аны? Белмим, каян белгәнеңне. Маңгаең белән, монда маңгаең белән. Алай әйттериме? Әйе. Ха, синеке Ә каян дөрес дисең, ә каян беләсең? Искә төшерәсеңмени һаман? Искә төшермим. Язмыйдыр ич андый мондый Инстаграмда. Ярар, киттек. Ха, икенчесен сиңа бирәм. А тагын бармы? Синең беренче мәхәббәтеңнең исеме ничек? Тукта әле. Мин сорау бирәм. Минем иң начар гадәтем. Иң Ой, күп инде алар миндә. начар Гадәтем. Иң начары. Бетте инде алар, бетте, бетте. Все. И, әйтә алмыйм инде алай начар гадәт. 2008 елда ташладым тәмәке тартуны. Вот, вот. Фу. Тартучыларны җенем сим инде менә. Менә күрәсең. Бу залда да бар бугай әле андыйлар. Син даже прям ни. Мин шуны да хәтерләмим начар гадәтеңне. Юк, инде монда бар инде мондый тайм-менеджмент дигән әйбер җитми миңа. Носкины Ну, носкины бөтен мужиклар да калдырып йөри инде аны. Подумаешь инде, 5-6 Әйе, вакытны вот дөрес бүлә белмәү. Әйе, менә. Миңа калса, ул синең шундый гадәтеңне. Һәм әйтәм тагын, эшне менә иң соңгы никенә хәтле суза торган гадәтем бар. Үзем яратмыйм инде шуны менә шул гадәтемне. Хәтта берәр җиргә барыр алдыннан да менә чемодан җыю самолетка уже ничә ярты сәгать кала анда чыгып китәргә. Ә нигә гаиләдә хуҗа кеше чемодан җыярга тиеш соң? Ну, сиңа бит Син бит өй эчендә, син хуҗа бит. Нәрсә кирәклеген син үзең генә беләсең, мин белмим синең. Ой! Чемоданыңа. 18 ел яшәп белмисең инде миңа нәрсә кирәклеген. Юк. Трусы, носки кирәк инде, нәрсә кирәк. Ял итәргә барганда. Кайсы җырымны аеруча яратмыйсың? Бөтенесе дә син сайлаган җырлар булгач, инде аны кайсыны яратмыйсың инде? Бөтенесен дә яратасың. Яратмыйм дисәм, үземне яратмыйм булып чыга бит инде. Ну, менә ул вакытларда әле шул яшьлегем чишмәләреннән соң мин бик күп бөтенләй әллә нинди җырлар сайладым сиңа, аның өчен гафу ит инде, яме. Дөрес түгел җырлар алынды инде, әйме? Каюс, әйе, дөрес булмаган җырлар булды инде, җырлаттырдым инде мин сиңа. Ярар. Үземә имеш ничек төреп торып, гафу иттеңме? Все, булды, ярар. Минем озак елдан соң, мин моның җавабын да беләм. Минем озак елдан соң радиодан китүемне ничек кабул иттең? Ну, ничегрәк итеп җавап бирергә? Инде, әйдә. Ну, сөендем дә инде. Иң беренче чиратта сөенү булгандыр инде ул, ләкин аннан соң әзрәк кенә теге уйланып та йөрдем, дөрес дөрес эшлим икән инде дип тә, әйме? Чөнки менә аннан киткәчтен теге бер ара. Юк, аннан радиодан эшкә киткәннән соң синең теге гаиләгә, иҗатка күбрәк вакытың барлыкка килә башлады шул вакытта гына. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Вакыт инде 16 ел. Дөрес, дөрес ни булган инде. Дөрес решение. Бик рәхәт булып китте. Башта гына чыкты бер бер ара 2 ай булгандыр инде. Ансы да инде әллә нәрсә булмады анда. Так. Син сорау бирәсең. Соңгы тапкыр мин сине ни өчен ачуландым? Бу шундый сораулар бөтенесе теге ир-атлар хатын-кызга бирә торган. Әллә без папкаларны бутадылармы соң? Мин сине ни өчен ачуландым соң? Мин сине ачуланаммыни? Хәтерләмим. Юк, юк, элек элек була, а? Былай итеп, былай итеп карап куйган. Юк, элек буладыр ул нәрсәгә нәрсә ачулану, белмим, хәтерләмим дә. Андый хәзер инде андый ачуланулар, андый ниләр бит теге бала чага менә ничек инде хуҗаны ачулана ала алар. Монда бит инде без инде сорау җавап биргән идек. Әйе. Хәтерләмим. Безнең ул булса да теге ул бәхәс кенә теге спор менә шундый дигән. Мин хәтерләмим. Әйе. Я, инде андый бер булган юк бит инде. Савыт-саба уже ваткан юк инде күптән. Монда да инде менә. Кайсы вакытларда сиңа минем өчен оят була? Юк. Булмый. Юк. О, монда әйбәт сораулар икән. Мин сине. Җавабын да беләм аны. Безнең туйда иң истә калган вакыйга. Иң истә калган вакыйга? Минеке бар, иң истә калган вакыйга. Мин сине җылаттым инде анда, нәрсәдер әйтеп. Ансын да хәтерлим. Ансын оныттым, юк, ансын хәтерләмим. Шулаймыни? Чөнки ул видеода төшеп калган. ЗАГСтан чыкканда нәрсәдер, нәрсәдер мин сиңа Бөтен нәрсәләр югалып калдылар. Бер мин һаман оештырып йөрим бөтен нәрсәне. ЗАГСтан чыктык та, нәрсәдер. Туйгын. Әйе, әйе, туйда, әйе. Ни абыйлар анда җыклап йөри, ни свидетель Зөлфәт каядыр. Зөлфәт молодец, конечно, ул теге. Ике атна да булышты инде, Зиннуров турында сүз бара. Ну, что-то бөтенесе кадыр ул вакытта юкка чыккан, нәрсәдер эшләргә кирәк. Анда шампанский салырга кирәк бугай, белмим. Оештыра алмадылар инде җүнләп. Син нәрсә әйтмәдең, шул син га-га-га кычкырып аттың, ну менә син дә инде сиңа сорвался диләр бит. Һәм җылый башлады. Син һаман шуны үзеңдә Әйе, менә гафу итә менә алмыйсың. күрдеңме, менә видишь, менә Мин даже видишь. исемдә Ну, калдырмадым. анысы, йо, йо, монда кызык момент бар бит аның. Аны видеога кереп калган бит, мин шуңа истә калды. Мин хәтерләмәс инде. Ну, видеоны караган. Кемдер сорый, Ләйсән нигә җылый ул? Әйтәм, бәхет күз яшьләре ул дидем менә шулай. Бәхетеннән җылый дидем. Җавабын да тапканмын әле. Ә минем иң истә калган вакыйга ул син никахка соңга калганың. Все, мин әйтәм, мине ташладылар. Мине кияүгә алмыйлар. Обещал? Обещал, не значит жениться дип теге. Машина батылып калды. Бу знак булган инде, кайтма дип. Трассада калдык. Кирәк бит шул вакытта батыру. Әйе. Безнең өйдә мин сорап бирәмме? Шулайдыр инде. Иң усалы кем? Зәйнәп. Мин. Зәйнәп туганчы. Әйе. Чем Зәйнәп усал булсын әле. Тагын сорауларыгыз бармы? Йо, нормальный усал ул, нормальный теге. Ачу саклый белми. Почти, практически. Минем иң кыйммәтле концерт күлмәгем. Син шуны беләсең мин. Беләм, берсе бар бит. 100 меңлеге, 150-се, 500 меңлеге. 80. 80 меңгә. Күпмегә киметкәнсең 80 мең Теге дип, алтынлысы нәрсә бар икән Әйе, берсе. 30 мең аның үз бәясе иде. Син аны алдың 30-га аннан 30-га соң. алдым. Әйе, ул 80 торадыр, Үз нәрсәдер анда ул. Әйе, шул. Аны бик озак алмаганнар да, ул кем алсын 80 меңгә? Минем хатын. Әле аңа да теге 60 юк алмыйм дигән. Теге уты сатулашкан әле ул. 30-га пожалуйста алып китегез инде дигәч, ярар дип. Аның фигураңа бик матур, ул бик удачный. Әйе, әйе. Не жалко было аңа даже. 30 меңне дә. Синең сорау? Әгәр син Ангела Меркель булсаң, нишләр идең? Син беләсең кем икәнен? Шаяртам. Әгәр син президент булсаң, нишләр идең? Президент үзе генә решать итә алмыйдыр бит инде ул дип дигән уй килде миңа. Ә, син янда теге Аның ниләр бит бар? инде пышылдап торучылары Пышылдап бардыр, торучылары бар. ярдәмчеләре бардыр, әйме? Юк, ярар, гаиләң өчен нәрсә эшләр идең? Гаилә өчен, мәсәлән, минем гаиләгә тизрәк җир бирер идем өченче балага. Менә күрдегезме? Менә булачак президентның җире юк. Без инде чиратта торабыз, уже балага 4 яшь тула инде, һаман җир бирүче юк. Әйе, өченче балага җир бирүче юк әле безгә. һаман. Казанның үзәгендә. Дип әйтергә кирәк. Пенсияләрен арттырыр идем әниләрнең, пенсионерларның. Күпмегә? Бик күпкә. Ну, күпме? Ничә дидең әле Кайдан син? акча алыр идең? Бюджет, ой. Бюджеттан? Ә кем анда Бюджеттан салырга тиеш алам. бюджетка? Бизнесменнар. Әйе, бизнесменнар. Мин президент булмас идем, сине президент итеп куяр идем. Менә президент апаем. булсам, сразу әйе, беренче указ белән мине президент итеп куяр идем, калган мин эшләр идем. Конечно. Все нормально булды бит менә. Шуны әйтеп, шуны башларга кирәк. Ә мин белер идем нишләтергә. Сине. Үзем Так. пышылдап торыр идем. Әйдә. Мәхәббәт нәрсә ул? М? Мәхәббәт нәрсә ул? Мәхәббәт сүз. Сүз. Философский Теге монда сорау. теге. Ай, бу мәхәббәткә бит инде бөтенесе дә керә. Ярату, хөрмәт итү, тора бара бергә яшәү, бергә уйлау. Шуның белән шул сораулар бетте. Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Рәхмәт игътибарыгыз өчен һәм рәхмәт чакыруыгыз өчен. Лайклар куябыз, онытмыйбыз, яме? Колокольчикка басып куегыз бу каналның. Тагын нәрсә әйтер әле? Белмим. Безгә Нәрсә язылыгыз кирәк? Инстаграмда Булат Байрамов, Ләйсән Гыймаева. Сау булыгыз. Уңышлар сезгә. Әй, уңышлар сезгә.